Гафури районына кайтып киләбез. Тагы. Сафина Вәлиева Рәзилә Әнвәр кызының туган көне. Гармунчы дус каналы аны котларга китеп бара. Хәзер Рәзилә апаны котлыйбыз. Нурлы авылына юл тотабыз. Гомер үтә, туктап тора алмый. Радиоалгыч дулкыннары янына Гафури районы Бурлы авылында туып үскән Һәм шунда ук яшәүче Сафина Валиева Рәзилә Әнвәр кызын чакырабыз. Бик тә олуг, бик тә зур, матур бәйрәме туган көне. Юбилей белән Гармунчы дус каналы һәм дә сеңлесе Венера, кияве Фәрит, апасы Җәмилә, җизнәсе Зөфәр чын күңелләреннән кайнар котлыйлар, тәбриклиләр. Нәсел тамырлары ханнарга барып тоташса да гаҗәп түгел безнең Рәзилә Әнвәр кызының. Ипле, итагатьле, зирәк, акыллы, кешеләргә фәкать яхшылык тели торган изге күңелле ул. Затлы нәзакәтле, зәвыклы булып яратылган сөйкемле зат. Тавышы йомшак, җыр кебек, үзе моңлы, назлы, сөйләгән һәр сүзе мәгънәле дип башлыйлар хат юлларын Гармунчы дус каналыннан якын кешеләрегез. 1964 нче елның сигезенче мартында Әнвәр һәм Миңлегөл Вәлиевлар гаиләсендә өченче бала булып дөньяга килә безнең яраткан кешебез. Унынчы сыйныфны тәмамлагач Салават педагогия училищесын тәмамлый. 84 нче елда Бурлы авыл егете Сафин Илгиз белән өйләнешәләр. Кызлары Элиза дөньяга килә. 85 нче елда озак еллар Уренгой шәһәрендә роддомда эшли. Бик яхшы шәфкать туташы булгач, Почет грамоталары белән дә бүләкләнә. Туган авыллары Бурлыда яхшы итеп өй салып керәләр, хаклы ялга чыккач, авылда яхшы итеп яшәп яталар. Ике оныклары бар, аларны тәрбияләүдә ярдәм итешәләр. Син чын кеше һәм олы хөрмәткә лаек ана буларак зур абруй казангансың. Заманына йөкләтелгән эшкә җаваплы каравың белән тирән ихтирамга да лаек булгансың. Синең башкарган фидакарь намуслы хезмәт, матур гомерең меңнәргә үрнәк булырлык. Синең тормышыңа җылылык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, күтәренке кәеф, бәхет алып килсен. Хәләлең Илгиз белән җанга җан сыйнышып кына яшәгез. Кызыгыз Элиза, оныкларыгызның игелекләрен күрергә язсын. Күңелең язгы ташкыннардай дәртле, унсигездә яшь, шат, көләч булсын. Өегездә татулык һәм иминлек тантана итсен, ә бәйрәм кәефе ел дәвамында сезне ташламасын. Сәламәтлегегез корычтай ныклы, рухыгыз имәндәй какшамас, акылыгыз ак сакалларныкыдай олпат, алдагы көннәрегез якты булсын. Тырыш, уңган, олы җанлы да син. Кылганың бары изгелек. Шатлыкларда үтсен һәр көнең, бәхетең булсын гомерлек. Сәламәтлек ташламасын сине, һәр көнең үтсен шатлыкта, яшәү яме дөнья иминлеге юлдаш булсын сиңа муллыкта. Сәгать суга, гомер еллар уза, аларны һич булмый туктатып, тукталмасын еллар узган саен Синең шатлык барсын гел артып, диләр Гармунчы дус каналыннан якын кешеләрегез. Һәм инде дәвам итәләр хат юлларын сеңлегез, киявегез, апагыз һәм дә җизнәгез. Кадерле кешебезгә, Рәзилә апабызга, Рәзилә сеңлебезгә карасаң, тирәндә тик яхшылык һәм мәрхәмәтлек сибелгән кебек. Ачык караш, үтә елмаю, мөлаемлек аның тышкы матурлыгы булса, игътибарлылык, Ихтирамлылык, сабырлык, туган җанлы булуы, дөреслекне яратуы, табигатькә гашыйклыгы эчке матурлык булып аны тагы да күркәм, горур, акыллы әһел итә. Тормыш иптәшең Илгиз кияү, Илгиз җизнәй белән бик тә матур итеп, үрнәкле итеп гомер көтәсез. Кызыгыз Элизаны тәрбияләп үстердегез, хәзер инде Аллага шөкер, оныклар да бар. Сезнең бәхет капкаларыгыз һәрвакыт ачык. Киләчәк тормышыгызның күкләре аяз булсын. Гомерегез нурлы, иманлы булсын, сөю мизгелләре сүнмәсен, сүрелмәсен. Сезне бизәгән күркәм сыйфатлар гомерлек булсын. Шатлыклы көннәрегездә бергә шатлана белердәй, авыр чакларда таяныч булырдай туганнарыгыз, дусларыгыз янәшә булсыннар. Кадерлебез, без сине бик нык яратабыз, синең барлыгыңа сөенәбез. Безгә биргән киңәшләрең, киң күңелең өчен рәхмәтлебез. Дусларыңа, туганнарыңа мәрхәмәтлелегең, шәфкатьлелегең белән бар якыннарыңның күңелен яулыйсың. Изгелекле, акыллы, сабырлык үрнәге булган туганыбызга озын гомер телибез. Яратабыз, хөрмәт итәбез. Синең кунакчыл булуыңа, пөхтәлегеңә, уңганлыгыңа, аш-су осталыгыңа сокланабыз. Безнең өчен туганнар өчен өзелеп торуың үзе бер шатлык бит ул. Һәрвакыт шулай матур, якты күңелле булып кал. Туган көннәр һәр ел саен шулай үтсен күңелле, сиздермичә бетмәс шатлык яулап алсын күңелеңне. Үткән гомер үтсен әйдә, тотып булмый бит бәйдә, тыныч тормыш, сәламәтлек, Ходайдан сорыйк әйдә. Гомер үтә димә, бер дә башың имә. Сөюләрем калды димә син. Без әле дә бергә, без әле дә матур. Тик кайгылар гына килмәсен. Без әле дә бергә, без әле дә матур. Тик кайгылар гына килмәсен. Яфракларның шавы Үткән гомер шаңа Гөлләр чәчкә ата язларын Безнең хисләр дә бит Тик яңарып тора Онытмаек яшьлек елларын. Безнең хисләр дә бит тик яңарып тора. Онытмаек яшьлек елларын. Гомер үтә димә, бер дә башың имә. Очрашулар белән яшьнәек. Бер-беребезгә һаман сөю бүләк итеп, назлар бүләк итеп яшәек. Бер-беребезгә һаман сөю бүләк итеп, назлар бүләк итеп яшәек. Кайгылар гына килмәсен. Без әле дә бергә, без әле дә матур. Назлар бүләк итеп яшәек. Гомер үтә димә. Зөлфия һәм Җәвит Шакировлар башкаруындагы Гомер уза димә исемле матур җыр бүләк Сафина Валиева Рәзилә Әнвәр кызы өчен яңгырады. Хөрмәтле Рәзилә Әнвәр кызы, күркәм матур гомер бәйрәмегез, юбилеегыз белән котлыйбыз сезне. Туганнар, якын кешеләр, дуслар күп булса, бәйрәм табыны күңеллерәк, дөнья көтүләре җиңелрәк диләр. Хәләлегез, балаларыгыз, кызыгыз, оныкларыгыз, туганнарыгыз белән алдагы бик күп гаилә бәйрәмнәрен тагы да бергә каршылап, матур итеп үткәрергә язсын. Олы юбилеегыз котлы булсын, табыннарыгыз ямьле, ашларыгыз тәмле, җаннарыгыз тыныч, йөрәкләрегез һәрвакыт дәртле булсын.